إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وسلم Әмма бәгъд, галәмнәрне юктан бар итүче, барчагызга тәрбия бирүче бер Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд вә сәнәләребез, мактау, олуглауларыбыз булсын. Һәм дә аның Расуленә, пәйгамбәренә, сөекле Мухәммәд Мустафа салләллаһу аләйһи вә сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез булсын. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһтан башка ма'буд бил хак юк. Шуңа без гуаһлык бирдек, шәһадәт китердек. Әшһәдү ән ла илаһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ дип әйттек. Әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Инде хөрмәтле җәмәгать, без бүген менә җыелдык, госелланып, тәһарәтләнеп, Чиста киемнәребезне киеп, мәчетләргә юнәлдек. Инде, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бездән разый булсын, әҗер-савапларга ирешергә насыйп булсын, Раббыбыз бер Аллаһ кабул итсен. Инде, хөрмәтле җәмәгать, без беләбез, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән Кәримендә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Лакад халакнал инсан. Әйе, Аллаһ Тәгалә күп урыннарда бу аятны әйтә. Лакад халакнал инсан. Ягъни мин кешене бар иттем. Кешене юктан бар иттем дип әйтә. Кайбер җирләрдә башкача бара, ягъни аятның киләчәге. Кайбер җирләрдә инде менә бу аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Лакад халакнал инсан фи кабат. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин кешене барлыкка китердем нәрсә өчен? Ягъни нәрсәдә барлыкка китердем? Авырлыкта дип әйтелә. Ягъни нәрсәне аңлата бу аят кәримә? Инде без бу дөньяга килгән без сыналмыш өчен. Сынау өчен килгәнбез бу дөньяга. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне сыный. Нинди булыр минем бәндәм? Нинди гамәлләр кылыр минем бәндәм? Кайчанга хәтлек ул тәүбә итер, итмәс дип Аллаһ Тәгалә безне сыный. Ягъни бу дөнья ул сынау һәм бу дөнья ул авырлык. Мисалга әйтәбез, иртәнге намаз. Аллаһ Тәгалә биш вакыт намазны безгә фарыз итте. Мисалга, иртәнге намазга тору нинди авыр. Инде кешегә бер поезд Бушатырга авыр түгел, әмма дә ләкин иртәнге намазга, иртәнге намазның ике рәкәгать фарызына һәм ике рәкәгать сөннәтенә аның көче җитмәскә булдыра ала. Менә, хөрмәтле җәмәгать, шуңа күрә, ягъни бу дөнья авырлык дөньясы. Бу дөньяда җиңеллек юк, бу дөньяда рәхәтлек юк, була да алмый. Әгәр дә, хөрмәтле җәмәгать, рәхәт икән, җиңел икән, ул вакытта, хөрмәтле җәмәгать, кайгырырга кирәк. Сахабалар кайгырганнар, әгәр дә бер көн сынау булмаса, әгәр дә Аллаһ Тәгалә бер көн сынау бирмәсә, кайгырганнар, нәрсә булды икән, ни сәбәпле Аллаһ Тәгалә мине сынамый икән дип, үзләренә сорау бирә торган булганнар. Хөрмәтле җәмәгать, менә икенче аят кәримәдә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Әлиф Лам Мим. Ягъни бу аятның мәгънәсен бер Аллаһ кына белә. Нидән бу хәрефләр? Инде тәфсирен укысагыз, анда аңлатканнар, хәтта китаплар да язганнар, әмма дә ләкин мәгънәсен белмибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ахасибан нас ай ютраку ай якулу аманна ва хум ла юфтанун. Инде кеше уйлыймы? Кеше шулай уйлыймы, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә иман китерде дә, бетте, сынау бетте дигән. Һәм дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, иман китереп кенә сынау бетми, киресенчә, сынау тагын да күбә, тагын да күбә, күбрәк була сынавыгыз. Инде хөрмәтле җәмәгать, ва хум ла юфтанун дигән сүзе, ягъни э, Алар инде сынау китерерләр. Ягъни, иман китергәннән соң безгә мәҗбүр сынау, сынауны үтергә. Әгәр дә кем дә кем сынауны үтсә, ул инде киләчәккә инде шулай ук намазларын да укыр, уразасын да тотыр һәм дә инде киләчәккә тугры карап барыр. Әгәр дә сынауны үтмәсә, Алла сакласын, хәтта диннән дә чыгып китергә булдыра ала, хөрмәтле җәмәгать. Менә инде хәзер күп проблема әйтәр, нигә соң безнең хатыннарыбыз яулыкларын салалар? Нигә соң безнең балаларыбыз безне тыңламыйлар? Нигә соң безнең дөньябыз дөрес бармый? Менә хөрмәтле җәмәгать, ничә елдан соң без иман китердек, Аллаһ Тәгалә безне сыный, хатыннарыбыз белән, улларыбыз белән, кызларыбыз белән, киленнәребез белән Аллаһ Тәгалә сыный. Һәм дә бу зур сынау. Һәм дә иман китердең дә беттең дигән сүз түгел, киресенчә. Инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, иң зур кайгы-хәсрәт, бәла-казалар кичергән кешеләр, ул кемнәр? Пәйгамбәрләр. Пәйгамбәрләр, алар иң зур иттереп бәла-казаларда ирешкән булганнар. Мәсәлән, Әюб алейхиссәлам, Якуб алейхиссәлам, Муса алейхиссәлам, бөтен Пәйгамбәрләрдә Аллаһ Тәгалә иң зур сынаган. Аннарысын икенче төр халык, алар инде әүлиялар, аларны инде пәйгамбәрләрдән әзрәк сыный. Аннарысы инде әүлиялардан түбәнрәк һәм түбәнрәк һәм түбәнрәк. Менә, хөрмәтле җәмәгать, бу сынау. Инде менә мисалга әйтәбез, Әюб алейһиссәламнең сыналмышын. Әюб алейһиссәламне Аллаһ Тәгалә сынаган, инде хатыннарын алган, балаларын алган, инде булган мал-мөлкәтен алган һәм дә нәрсә биргән? Чир биргән. Сәламәтлеген алган Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Сәламәтлеген югалтканнан соң Инде Аюб алейһиссәлам түзә, сабыр итә. Ягъни инде безгә мисалга без кешеләр инде бу дөнья кешеләре, әгәр дә инде безнең машинабыз тели идек 1 миллионлык машина, ала алдык 500 меңгә генә. Инде ул вакытта без уйлыйбыз, менә кайгы кайгы хәсрәт диеп. Тели идек, например, яхшы хатын, әмма дә ләкин Яхшы булмады. Без уйлыйбыз, бу сынау. Һәм дә инде тели идек, мәсәлән, безнең шундый сынаулар, без уйлыйбыз, шул сынау диеп. Әмма дә ләкин менә хөрмәтле җәмәгать, карагыз, әлбәттә, кеше хәлен кеше генә белә. Әмма дә ләкин без инде пәйгамбәрләрнең хәленә карап, үзебезне чагыштырырга тиешбез. Нинди без һәм нинди пәйгамбәрләр булганнар. Һәм дә менә Аллаһ Тәгалә алган, шуннан соң Әюб алейһиссәлам әйтә Коръән Кәримдә, менә инде аят кәримә, "Ва Әюба из нада раббаху анни массани ад-дур ва анта архамур рахимин." Ягъни ул әйтми, кар ничек әйтергә инде, тарыкмый, карганмый. Әмма ләкин әйтә, "Я Раббым Аллаһым, миңа шундый бер уңайсызлык кына килде" дип әйтә. Начарлык кына килде. Ул фәкать әйт, начарлык кына килде. Ва анта архамур рахимин. Син рәхмәтлеләрнең рәхмәтлесе, шәфкатьлеләрнең шәфкатьлесе дип Әюб алейхиссәлам әйтә. Шуннан соң Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: "Фастаҗабна лаху факашафна ма бихи мин дур ва атайнаху ахлуху ва мислахум маахум рахматан мин индина ва зикра лил абидин." Ягъни, Аллаһ Тәгалә хәтта шул менә авыр хәлдә дә дога кылганда вакытта Аллаһ Тәгалә кабул итә Әюб алейһиссәламнең догасын һәм дә кире кайтара. Менә без безнең өстебезгә берәр кайгы-хәсрәт төшсә, без инде уйлыйбыз, булды, юл юк. Бетте, төшенчелеккә биреләбез, шулай бит, хөрмәтле җәмәгать. Менә монда хөрмәт Аллаһ Тәгалә әйтә, юк дип әйтә. Дога сорасагыз, мин кабул итәм һәм дә инде киредән кайтарам. Һәм дә Аюб алейһиссәламнең кире кайтты балалары да, кире кайтты хатыннары да, кире кайтты мал-мөлкәте дә. Һәм дә әйтә, менә моның турында уйласагыз, инде бу лил абидин. ягъни гыйбадәт кылучылар өчен бик зур искә төшерү, бик зур искәрмә булыр иде, дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Менә бу әйбер. Икенче пәйгамбәр ул Якуб алейхиссалам. Якуб алейхиссалам беләбез, шулай ук сынау үтеште. Якуб алейхиссаламның балалары күп иде. Һәм дә иң яраткан баласы Юсуф пәйгамбәр иде. Юсуф аны күбрәк ярата иде. Менә хөрмәтле җәмәгать, бу ая, ягъни Юсуф кыйссасыннан без нәрсә күрәбез? Инде хәтта сезнең балагыз икәү, өчәү, дүртәү булса да, аларны берсеннән икенчесеннән күбрәк яратырга ярамый. Барсын да бер тигез яратырга кирәк дигәнне аңлата. Инде әмма дә ләкин монда Якуб алейхиссәлам Юсуфны күбрәк яраткан. Күбрәк хөрмәт күрсәткән. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә Якуб алейһиссәламгә сынау бирә. Ягъни шул баласын тартып ала. Әй бит, кыйга аталар, Мысырга барып җитә. Инде хөрмәтле җәмәгать, алай гына түгел, үз балалары алдыйлар, менә әти, аны бүре ашады дип әйтәләр. Әмма дә ләкин Якуб алейһиссәлам үзен пәйгамбәр итеп күрсәтеп, сабыр итте. Фәсабрун җәмил дип әйтте. Ягъни күркәм сабырлык итү, ягъни күркәм сабыр булу дөресрәк, яхшырак дип әйтте Якуб алейһиссәлам. Һәм дә әйтте, дөреслектә мин кал иннама ашку бәси ва хузни иля Аллаһ. Фәкать Аллаһ Тәгаләгә генә мин үземнең бөтен кайгы-хәсрәтемне, бәла-казамны Аллаһ Тәгаләгә генә әйтәм. Ягъни Аллаһ Тәгалә җитә дигән әйтә Ягъкуб алейһиссәлам. Менә хөрмәтле җәмәгать шундый. Ягъни пәйгамбәрләрне саулык сәламәтлек белән дә сынаганнар, балалар белән дә сынаганнар, хатыннар белән дә сынаганнар. Һәм дә менә беләбез, бу аят кәримә әйтми, Кайбер шундый безнең кардәшләр бар, алар әйтәләр, менә күршесе чирләдеме яки туганы чирләдеме, алар әйтәләр, бу Аллаһ Тәгаләнеке. Аллаһ Тәгаләген, Аллаһ Тәгалә белән генә булсын. Барып йөремиләр, хәлен белмиләр. Юк, хөрмәтле җәмәгать, киресенчә, кайгы-хәсрәт булды икән, без аларга барырга тиешбез, аларның кайгы-хәсрәтләрен уртаклашырга тиешбез. Инде без беләбез, бу пәйгамбәребезнең сөннәтеннән. Инде Аллаһ Субханаху ва Тааля шулай ук сынауларны әүлияларга бирде дип әйтәбез. Шулай ук безләргә дә ул сынауларны бирә. Ул сынаулар әлбәттә бик кечкенә. Әй бит, бик кечкенә безнең өчен булган сынаулар инде. Мәсәлән, зарплата кечкенә булырга булыр кемнекедер, кемдер ризыкка җитмәскә булдыра ала, кемдер тагын ниндидер сынау. Әмма дә ләкин белергә тиешбез, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгалә үз яраткан бәндәләренә генә сынаулар бирә. Ягъни сынау үз яраткан бәндәләре генә генә. Инде, әмма дә ләкин Безнең хәлебез, хөрмәтле җәмәгать, хәзер канәгать булмау рөхсәт ителми. Канәгать булмау рөхсәт ителми. Сугыш юк, талаш юк, хәтта кыш та юк. Менә кар да юк, яңгыр ява. Әйтер идек, салкын диеп, җылы, плюс ике. Хөрмәтле җәмәгать, салкын кыш диеп без зарланыр идек, Аллаһ Тәгалә кышны җылы бирде безгә. Инде менә хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шул аят кәримәне әйтте, ягъни безгә, без ул аят кәримәне белергә тиешбез. Фа инна ма'ал усри юсра, инна ма'ал усри юсра. Нинди генә бәла-каза булсын, нинди генә авырлык булса да, анардан соң җиңеллек килә. Инширах сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Инна ма'ал усри юсра, фа инна ма'ал усри юсра, инна ма'ал усри юсра. Ягъни, нинди генә авыр хәл булсын, ике авыр хәл булсын, анардан соң дүрт җиңеллек килә. Ун авырлык килсә, 20 җиңеллек килә, хөрмәтле җәмәгать. Инде беләбез, шул кешеләр, кайсылары инде Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәиза асабатһум мусиба калу инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун" дип әйткән кешеләр, ягъни инде кайгы-хәсрәт килде, авырлык килде, балалары үлде. Мисалга, хадисләрдә бер күрәбез шулай бит. Яки инде туганнары югалды, яки инде бурыч зур. Ул вакытта әгәр дә кеше әйтсә, Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун дип, ягъни Аллаһтан килде, Аллаһтан китте, Аллаһка китте дип әйтсә, ягъни машина алдыгыз, машинагыз ватылды, бозылды, авариягә эләкте, әй бит, әйтсәгез инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун, ягъни Аллаһтан килде, Аллаһта Аллаһка кире китте дип әйтсәгез, ул вакытта сездән дә сез сездән дә Аллаһ Тәгалә күбрәк яратучы бәндәсе булмас. Ягъни, хәдисләрдә беләбез, әйтелә, керсен ул җәннәткә дип әйтелә. Ягъни, кайгы-хәсрәт вакытта инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун дигән кешегә инде керсен җәннәткә дип әйтелә. Инде хөрмәтле җәмәгать, менә безләргә дә инде сабыр булырга, күркәм сабырлы булырга Аллаһ Тәгалә насыйп иләсен. Акыл зиһенебез белән яшәргә насыйп иләсен. Киләчәктә дә шулай җомгаларда күрешергә, гыйбадәт кылырга насыйп иләсен һәм дә инде безнең Башлыкларыбызга, инде Татарстан Җөмһүриятенең президентына, шулай ук Нургали, Рөстәм Нургалиевичка инде зур-зур саулык-сәламәтлекләр, акыл-зиһен бирсен, инде безләр белән бергәләп яшәргә насыйп иләсен. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә, Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтендә булырга Аллаһ Тәгалә насыйп иләсен. Вә алейкумуссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.